Уровень заболеваемости за первую неделю января на сегодня ниже уровня декабря почти на 18%. Авыручылар саны кискен артмыймыны бәйрәмнәрдә тест узучыларның кимеү белән дә аңлаталар. Күпчелек эш коллективлары ялда һәм бу сизелә. 5 көндә 500-гә якын кеше авырый башлаган. Бу декабрь һәм алдагы атна белән чагыштырганда чыннан да ким. Уровень заболеваемости также ниже предыдущей недели на 28%. Бүген сәламәтлек саклау министрлыгында гыйнварның беренче көннәрендә Казан белән Яшелүзәннең кайбер сырхауханәләрендәге чиратка да аңлатма бирделәр. Вывести медицинский персонал в праздники. Бәйрәмнәрдә барлык медицина хезмәткәрләрен эшкә чыгару бик кыен. Табибларга бераз ял кирәк. Аеруча узган еллар җилкәсенә нинди зур йөк төшүен исәпкә алсак, әмма барлык сырхауханәләр көн саен эшли. Шул исәптән амбулатор ковид бригадалары да. Статистикада ковидтан үлү очраклары артуын исә озак авырып ятучыларның бакыйлыкка күчүе белән аңлаталар. Бу коронавирусның катлаулы формалары белән авыручылар артты дигән сүз түгел. Республикада вакциналаштыру дәвам итә. Аны 2400 кеше ясаткан. 50-дән артык кеше үтте инде икенче этап вакцинацияны. Хәзерге вакытта без шул вакцинаны ясыйбыз медработникларга, укытучыларга, социаль работникларга һәм поликлиника рөхсәт бирсә, аны ясыйлар гади кешеләргә. Масса күләм вакциналаштыру турында әлегә сүз бармаса да, башкалада яшәүчеләр аңа әзер кебек. Конечно. Әлбәттә, комачау итмәс. Ой, я, наверное, буду еще думать. Мин әле уйлармын мөгаен. Конечно. Жду даже. Вакцинаны көтәм. Балалар, оныклар сәламәтлеген кайгыртам. Роспотребнадзорда кисәтәләр, Төркиягә очарга җыенучыларга очышка 72 сәгать кала ПЦР тест бирергә кирәк. 72 сәгать узган булса, самолетка кертмәячәкләр, андый очраклар булган инде. Бөек Британиядә коронавирусның яңа штаммы табылу сәбәпле, аннан кайтучылар да 14 көн изоляциядә утырырга тиеш. Яңа ел бәйрәмнәрендә Роспотребнадзор республикада эшләүче 238 объектны тикшерә. Бу төрле хезмәт күрсәтү, ял урыннары, туклану нукталары. Шуларның 12сендә санитар-эпидемиология кагыйдәләрне бузу очраклары ачыкланган. Бу тикшерелгән объектларның 5% дигән сүз. Нарушения были выявлены. Кагыйдә бозу очраклары 5 кибет, 1 театр, кинотеатр, 2 медицина үзәгендә 4 кафеда ачыкланган. Бу Казан, Яршаллы, Әлмәт, Яшелүзән, Түбән Кама, Бөгелмә. Әлеге хилафлыкларны бетерү буенча чаралар күрелгән. Кагыйдә бозучыларга карата беркетмә төзеләчәк. Роспотребнадзор ял итү мәйданчыкларына чиратка тормаска, һич югында битлек кияргә онытмаска чакыра. Айгөл Бәдретдинова, Алмаз Зиядинов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.